Hayırlı ki siz Müslüm televideniyesinin qaraysiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. 3 декабрьдән 13-нә кадәр инвалидлар декадасы барды. Декада үзе хастаханәдә үткән түгәрәк өстәл белән тәмамланды. Очрашуга килүчеләр күп төрле сорауларга ачыклык кертте кебек. Анда сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгәннәр, хезмәт ветераннары, хастаханәдә эшләп лаеклы ялга чыгучылар килгән иде. Урыннан Әлфинур Нугманова репортажы. Очрашуда катнашучылар халыкка социаль хезмәт күрсәтүче оешмалар вәкилләренең чыгышын бирелеп тыңлады. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарына бигрәк тә тернәкләндерү үзәкләренә баруга бәйле үзгәрешләр кызыксындыра иде. Инвалидлыгы булмаган пенсионерларны санаторий курортларга җибәрү, дәвалану өчен түләү тәртибе дә аңлатылды. Сөйләшүдә инвалидларга айлык акчалата түләү, социаль пакеттан файдалануга кагылышлы мәсьәләләр һәм пенсия түләү системасындагы үзгәрешләр турында да сүз булды. Инвалидларга тернәкләндерү программасында каралган техник чараларны бирү тәртибенә дә ачыклык кертте белгечләр. Сәламәтлекләре шикләнгәннәргә һәм пенсионерларга субсидиялар бирү тәртибе дә аңлатылды. Акбар Смет именият компаниясының Әлмәт филиалы директоры Әлфия Шулепова имениятләнгән затларның медицина ярдәме алудагы хокукларын бәян итте. Хезмәт күрсәтү срогы озакка сузылганда, медицина хезмәтенең сыйфаты начар булганда, именият компаниясына мөрәҗәгать итәргә кирәк диде ул. Чарада катнашучылар күп кенә сорауларга җавап та алды. Элек кеше былай килми иде. Сораулары да биргән сораулары да сирәгрәк була иде. Бүген шул хәтлек яхшы гына сөйләшү булды, сораулар да булды, җаваплар да алдылар дип уйлыйм. Бу очрашудан канагать, мондый очрашулар ешрак булсын иде. Миңа шундый ошады, мондагы үзебезгә кирәкле җаваплар алдык. Өйдә ятып кына бернинди сорауга да җавап алып булмый. Мондый очрашуларга йөрергә, проблемаларыгызны күтәрергә кирәк диде район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Müslüm телевидениесе. Бүген күпләр бәйрәм рухы белән эшли районда яңа елга әзерлек бара. Быел җирлек ничек бизәлә, Müslüm бәйрәмне ничек каршы алачак, шул хакта Фәрида Гайнетдинова репортажында. Үзәк чыршы быел да Müslüm йөрәге скверында урын алачак. Шушы көннәрдә биредә төп чыршыны урнаштырдылар. Үзәк чыршы быел да Müslüm йөрәге скверында урын алачак. Шушы көннәрдә биредә төп чыршыны урнаштырдылар. Бүгенге көндә мәйданчыкта таулар, шугалаклар ясала. Шул ук вакытта утлар да куела. Бу эштә район яшелләндерү һәм төзекләндерү, мелиорация, Кросет заводы, ашлык кабул итү предприятиесе, хуҗалык тәэмин итүе, хуҗалык ара төзелеш оешмасы, инженерлык шелтәрләре, Müslüm утлары, Нергазбыт оешмалары эшчеләре тырыш хезмәт куялар. Чыршылар куелды безнең Пушкин паркында, Курай паркында, аларны инде шулай ук дирекция менә Курай паркындагысын бизи, Пушкин паркындагысын образованиеларга, һәм инде тагын бер елка безнең чыршы булачак клуб алдында. Инде централь елканы күреп торасыз. Монда инде бөтен оешмалар бергә мәшәйтеп, бер-берсенә ярдәм итеп, мотор итеп әзерләнәбез яңа елга. Кардан ясалган сыннарны да мөслимләр үз итә. Алар сыннар янында фотога төшәләр, фотосессиялар ясыйлар. Быел да үзәктә урнашкан гомуми белем бирү мәктәпләре, балалар бакчалары үз ихаталарында төрле сыннар ясыйлар, утлар белән бизиләр. Яңа елны инде каршыларга һәрбер оешма бик актив катнаша. Безнең инде быелны һәрбер участоклар бүленеп бирде, һәрбер оешмаларга. Сыннар ясыйлар менә бузлардан, таулар ясыйлар. Бөтен организацияларда безне актив катнашалар. Кордан матур сыннар карагаштан барыбер ничектер күңелгә рәхәт. Беләсезме, кешеләр килеп фотога төшәләр инде. Ул бит инде матур сыннар булганга күрә шулай бит. Менә шулай һәр вакытта да безнең мөслимебез матур булсын, күреп торабыз, елдан ел безнең мөслимебез шулай нык матурая. Без инде сокланып туя алмыйбыз үзебезнең яшәгән җирлекнең шушындай матур булуына. Оешма учреждениялар алдында да бизәлгән чыршылар, плакатлар пәйда булды. Үзәк чыршы утлары исә 24 декабрь көнне кабыныр дип көтелә. Шулай итеп җиребезгә яңа ел якынлаша. Бәйрәмнәрне бергәләп матур үткәрик. Фәрида Гайнетдинова, Динар Минхажев, Müslüm телевидениесе. Müslümдә төрле чаралар еш үткәрелә. Эстрада йолдызлары да җирлегебездә еш кунак. Шулай да концерт яки чара буласын белми калдым дип әйткәнне ишетергә туры килә иде. Белдерүләр тактасы кирәк ди халык. Шушы көннәрдә мәсьәлә хәл ителде кебек. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә.
Теләсә кайда белдерү ябыштыру законны бузуга керә. Мондый хәлләр булмасын өчен Мөслимдә белдерү токталары куеп чыктылар. Алар район мәдәният йорты каршында коры сөт заводы, күп функциялы үзәк хастаханә, шишмә кибете, укытучылар йорты биналары тирәләренә урнаштырылды. Билдерүләр тактасы куйганнар. Һәрбер кеше шунда килеп карап китә инде. Күңелендә йөрүләр күңелем симравында. Мондай такталар кирәк иде. Һәр вакытта да моторлык берип тора. Нинди артистлар киләсен белеп торабыз, бик яхшы уйланылган. Бит-бит такталар куйганнар инде. Алар бик кирәк инде. Менә нәрсә буласы билгеле, җайлы. Һәркем үзенчә карый да китә. Шәһәрдә айтактан бар инде. Монда да булгач менә әйбәт бит инде. Минемчә, мондай такталар бигрәк тә кирәк, чөнки бөтен кешеләр дә тиңдә хәтле клубка хәтле барып җитә алмыйлар. Икенчедән, кешеләр күп кешеләр монда карап китәләр. Нинди концертлар, нинди тамаша була икәнен әйбәт миңа бик ошый. Халык җирлектәге үзгәрешләргә булган яңалыкларга менә шулай уңай карашта булуын белдерә. Чыннан да Мөслимдә кайчан нәрсә була, кем килә, нинди тамаша көтелә. Барысы да белдерү токталарында урын алган. Халыкка да уңайлы. Күргәннәрен унытмаска дип кайберәүләр игъланнарны кәрәзле телефоннарына төшереп ала. Киләчәктә белдерү токталары Мөслимдә тагын 4 җиргә куелыр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясының эшли башлауына 15 ел тулган. Әлеге датаны мәктәп зурлап билгеләп үтте. Тантанага чыгарылыш сыйныф укучылары гына түгел, район җитәкчелеге дә килде. Тантаналы чарада район башлыгы Рамил Муллин, гимназияның ветеран укытучылары, төрле елгы чыгарылыш егет кызлары, мәгариф идарәсе белгечләре, мөгаллимнәр һәм укучылар катнашты. Безнең гимназия дан тота үзенең укучылар идарәсе белән, укучылар идарәсе, президент, министрлар безнең гимназиябезнең данлары һәм менә узган уку елында гимназиябезнең шушы укучылар идарәсендә эшләгән балаларның 6 укучыбыз чыгып китте һәм шуларның 5-се югары уку йортларында төрле дәрәҗәдәге җитәкче урыннарда. Кайсы спорт җитәкчесе, кайсы культура җитәкчесе, кайсы профоров менә шушындый аларга без лидерлык сәләтләре салып җибәргәнбез дигән фикердә калабыз инде без. Бәйрәм концерт номерларына да бой булды. Артистларны да читтән эзләмәгәннәр. Мөгаллимнәр һәм шушында белем алган егет кызларның чыгышы бизәде чараны. Мәктәпне ачу тантанасыннан әзерләнгән видеороликта бик дулкынландыргыч булды. Гимназиядә эшләп, бүгенге көндә лаеклы ялда булган ветеран укытучылар мәктәптә эшләгән еллары истәлек хатирәләр белән уртаклашты. Беренче чыгарылыш укучылары да бәйрәмгә кунак итеп чакырылган иде. Без гимназияның беренче чыгарылышы менә безнең инде мәктәпне тәмамланганга 15 ел узып та киткән. Безне хөрмәт итеп шушы гимназиягә чакырып алдылар. Мең рәхмәт ансы өчен. Бүгенге көндә балаларның шушындый барлык яктан да сыйфатлы, уңышлы мәктәпләрдә белем алулары бу бик зур горурлык һәм куаныч дип уйлыйм. Гимназиядә 15 ел инде татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. Мин 3 уя балалар чыгардым. Һәрбер елны мәктәпкә кергән балалар белән 11 яшькә әвереләм. Аларны чыгарган вакытта 7 ел үткәч кабат 18 яшькә әвереләм. Төпле белемле, максатчан егет кызлар бирүче гимназия җирлегебезгә, республикабызга кирәкле шәхесләр тәрбияли. Моның шулай икәнен район җитәкчелеге дә билгеләп үтте. Бүген гимназиядә белем алган һәм гимназияны тәмамлаган егет кызларга алга таба да уңышлар теләп калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мәктәп тормышы киң кырлы. Балалар белем алудан тыш төрле түгәрәкләрдә дә шөгыльләнә. Шул рәвешле яңа һөнәрләр дә үзләштерә. Мәктәптән тышлар үзәгеннән булачак видеографлар матбугат үзәгенә экскурсиягә килде. Офак мәктәптән тыш эшләр үзәгендә фото һәм видео студия түгәрәге оештырылган. Түгәрәккә йөрүче укучылар фотоаппарат һәм төшерү камералары белән эшләргә өйрәнәләр. Алар белән якыннанрак танышу максатында матбугат үзәгендә кунакта булдылар. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә эшләп килүче цифрлы фото һәм видео түгәрәгенә йөрүче балалар белән без бүген матбугат үзәгенә экскурсиягә килдек. Телевидение, радио һәм газета эшчәнлеге белән таныштык. Балаларга бик ошады. Укучылар үзләре дә фотоаппарат һәм камерага төшереп карадылар. Шулай ук үзләре дә камерага төшеп, камера күзлегеннән үзләре белән таныштылар. Без үзебезнең төркем белән килдек телевидение һәм бу телевидениедә нинди эшләр, ничек эшләвен күрдек.
Біз бүгін телевидение шәнлігі білен таныштық, бізге мында бик ныгышады, тағын келерге мүмкін. Укучылар радио эшчәнлеге һәм газета чыгару эшчәнлеге белән дә таныштылар. Очрашу ахырында киләчәктә журналист һәм оператор-монтажчы булу теләкләрен дә җиткерделәр. Фәридә Гантинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Демографик ситуация мактанырлык түгел, гаилә куручылар арасында аерылышулар күп. Шулай да җирлегебездә үрнәк гаиләләрдә аз түгел. Шундыйларның берсе Иске Карамалыда яши. Рәмзия һәм Мингали Хәсәншиннар гаиләсе турында Лилия Шәймиева репортажы. Бер-берсенә насыйп булган тиңнёрлар дип Рәмзия белән Мингали Хәсәншиннар турында әйтәләрдер. Яшьлек матурлыгын югалтмаган ир белән хатын әле дә бер-берсен кадерләп, яратып гомер кичерә. Икесе дә бәйли, тегә-шигә. Без килгәндә Рәмзия танышларының туена бирнәгә дигән мендәр тышына матур шигү төшереп утырса, гаилә башлыгы оныкларына җылы башмаклар тегү белән мәшгуль иде. Үземә киләчәктә кирәк булган һөнәремне миңа әнисе өйрәтте. Ул остаз бикәе, тумышы белән Вәрәшбаш авылыннан иде. Ул бөтен әйберне дә өйрәтәдер. Кызым, сиңа кул эшләре кирәк, укырга кирәк, кул эшләренә өйрәнү, эшләүең кеше өчен булса, өйрәнү үзең өчен була дип әйтәдер. Рәмзия кул эшләренә кечкенәдән өйрәнгән. Әнисенең сандыгыннан чүпрәк урлап, аннан өлгеләр кисеп, мунчада качып, үзенә итәкләр, күлмәкләр тегә торган булган. 40 ел китапханәче булып эшләп, лаеклы юлга чыккан. Мингали абый исә гомер буе трактор иярләгән. Хәзер хәләле белән бергәләп бәйләү, тегү эшләре белән мәшгуль. Тормыш иптәшенә булган мәхәббәте сакландырды безне. Тормыш иптәшем күптән кул эшләре белән шөгыльләнә. Мин дә аңа ярдәм итәм. Бәйли, шигә, тегә. Оста итеп җырлый, гармунда уйный. Аш-суга да оста минем Мингалием ди Рәмзия апа. Ике арада бер-береңне ярату гына түгел, хөрмәт итүдә яши. Кечкенә вакытта да курчак кебек матур булган Рәмзияне авылдагы бер егет күтәреп шимәкче булганда кулыннан төшереп җибәрә. 5 яшьлек балакай шул вакытта имгәнеп кала. Хастаханәләрдә дәваланулар нәтиҗәсендә бер аягы кыскара. Аяклары бик сызласа да, сер бирмәскә тырыша ул. Өйдә күпләп йон бияләйләр, аяк башлар бәйли. Мендәр тышлары, тостымалларга төрле гүләршигә. Тормыштан тем табып эшли райондашыбыз. Тормыш иптәше аңа терәк, сердәше, җанының яртысы булып яши. Лилия Шәймиева, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар Миндия Мавзалова сезнең белән сау булашам. Реклама блогыннан соң оешма предприятиеләр арасындагы гала концерттан үзек карый аласыз. Исән-имин булыгыз. Это тот, кто вынес котенку попить молока. Это те, кто своих в беде не бросает. Это те, кто рядом, когда они нужны. Не один раз на камеру, а каждый день после школы. Это тот, для кого дети не бывают чужими. Это тот, кто готов поделиться самым необходимым. Это те, кто ценит жизнь. Если боль за грудиной не проходит в течение 5 минут покоя, звоните 03 или 112. Это может быть инфаркт миокарда. Сохраните свою жизнь. Минздрав Республики Татарстан. Год борьбы с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Какое богатство мудрости и добра заразительно рассыпано по книгам всех времен и народов.
Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. В Канавто для вашей Chevrolet Niva подготовили настоящий подарок. Сигнализацию, автозвук, защиту двигателя, оригинальные коврики, а еще выгоду до 70 тысяч рублей. Казань. Канавто. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легкие в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный.